Sirleşi gelir. Talaşa kildi gelir sizin yanınızga. Uylap qarasan bola indi degeni, vakal sol uylap qarasan bola degen söz xатын qızın əyi degen anlata ekan. Singine, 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 singine minga ağudaru. Hatto oldu bu kvartiraga bütün. Көзünü açıp bulmay. Akşa bir ayında dedi. Paçka çıkardı da o muytum? Конечно. Gülnaz'la ketmeyim de mi qaşağında kuxtaga. Gülnaz'a verelim. Malades, malades. Dostlar, barыңызға да сәлем. Сіз Жырпыш Батл шоуның шираттағы шығарылышын қорысыз. Һәм бүгін біздің студияны қыздырашақлар, энергичный парлар Гүлназ һәм Илсур Шәрипжановлар. Бір-бірімізге алқышлап берегелер. Ахан, Сәлем. Сірлеші келеді. Таlaşa kildi gelir sizin yanınızga. Нәрсе турында талашасыз? Gülnaz rolde kildi. Men aytam yürüp qarasın әлі. Әйтем ұзақ келдігі студияға. Ұзақ келдік. Мен aytam мен сенің логикаңны аңламайм, мен aytam нечек сен yürüйсің. Yok, мен сүгіп келді қатын қызларға мені праваны дей. Нәрсе бойынша знак зодиака бойынша беруге керек. Yok, қатын қызларға ғана түгіл. Гүмән иратларға да праваны менә машина йөртү таныклыгын. Гүмән не бойынша гороскоп ничек була татарча әйт. Гороскоп йолдызнама буенча бирергә. Һәм прям психологический тест алып, тормозлар бар инде дөньяда. Менә аларга права бирмәс идем мин. Менә яшел яна эме, кызыл янганын көтүп бара бит. Мен әйтәм, бар инде. Без кичә эшләдек, гастрольдә булдык. Шуңа без төнне безне кунак иттеләр Этне районында. Шуңа без инде бүген иртән турып, иртән дип инде ул почти обед турып җыенып, тәмле үрдәк шулпалары ашатып безгә Эльмира апа белән Илшат абыйга сәлам җибәргән. Шуннан соң матур итеп җыенып килеп җиттек. Аллага шөкер. Ярый, яхшы. Әзгенә соңарды гафу итегез. Ярый, ансы куркыныч әйбер түгел. Ярый. Шуңа күрә мин рульдә аңладыгыз, әйме? Әйе, аңлашылды. Беренче тур кагыйдәләре. Экранда бер-бер атлы сүзләр чыгам. Катнашучылар тизрәк менә төймәгә басып, шул сүз кергән җырның берничә юлын җырлап күрсәтергә тиешләр. Уенчының әгәр дә җавабы булмый икән, инде бал алу мөмкинлеге көндәшенә күчә. Баллар җыябыз. Баллар җыябыз. Әйе, тизрәк менә төймәгә басырга кирәк. И бетте. Әйдәгез, экранга карыйбыз, экранда карыйбыз. Нинди җыр? Ул. Аха, Гөлназ әйе. Мин җыр уйлый башладым да. Авыл турында biz инде авыл Авыл кеше тасмалардан эй агыла ят моңнар. Нинди моңсу әллә инде телсез калган гармуннар. Әй тавылым кайдасың моң кайдасың әй турам. Аула гиле һәм гармунлы яшьлегемне сагына. О, булды бу, молодцы. Бер балл Гөлназга бирәбез. 1-0, әйдәлем. Илсур. Халык җырлары буенча хәтта безнең Илсур мастер, белмим нәрсә. Юк, миндә шул җырны мин кнопкага басарга оныттым. Мин Тик главный кнопкага бас, моннан аннарысын. Яхшы. Дәвам итәбез. Киләсе сүз бала. Бала, аха, менә уйлап тор. Балакайым, Балан ашысын. балан ашыларыгына күрсәтмәсен бер Аллам Эльмира Сөләйманова истәлегеннән. Аха, монда яңа җыр пәйда булды бу гыйлә. Яхшы. Һәм инде безнең 1 балл, 1-1. Ярый. Илсурга 1 баллны бирәбез. Яхшы. Әйдәгез, хәзер дәвам итәбез. Гашыйк. Гашыйк итеп сакласын. Гашыйк итә алдың мәрдан якласын. Гашыйк итә алдың мине, гашыйк итеп сакласын. Ул җырларны мин дә беләм, такты җырлар. Ярый. Аха, 1 балл безнең инде Илсур дәвам итте. 1 балл Гөлназга 1 балл. 2-1. Ничә хәтле уйныйбыз? Ничә хәтле таңга кадәр. Ничә литр бал? Ничә литрын хәзер белмим. Берничәле бар безнең баллар җыярга мөмкинчелекләр. Дәвам итәбез. Икенче, өченче сүз. Йөрәк. Йөрәгеңнән үбәр идем, күренми шул йөрәк.
Ayıl yürek, sırlı yürek, yaşit yerendərək. Yüreğinden überidim, görünmüş ol yürek. Ayıl yürek, sırlı yürek, yaşit yerendərək. 2'ye 2. Болды. 2'ye 2 bizning tigizleşti ballar. Yürek degenden minəsinin qoysığız romantik. Mina romantik deyip qoysığızını oturğa bular mina ikigizden. Нәрсе деген сөз ол вообще? Biz romantik деген не біріне білмейміз. Yok, men negadir mene so'nggi yolni o'zimdan kuzatam. Элек aytik sheshka bayramlarına bir taraf bulgan bulsam, hozir menga mene o'zi biz bitin yangi fatirga ko'chgach, şu ezgina uyut создавать eta boshladik ham aytam, mene shu o'sha turgan ustalda aytam har vaqtda sheshka bo'lirga tegish. Il so'rab qaytadan men shunday ko'ngilli. Aha, izur sheshaklarni yish berasizmi? Кеше. Еруа Мерли, Гүлназ айта, ой, нинди матур. Кеше алып қайттық, біз гүл алып қайттық. Шондай ниндидер букет кебеккене кішкене гүл, шондай. Матур инде, шондай фиолетовый түсті шешектері. Алып келді, ой, мейтем рахмет жаным. Нәрсе дей, шет чего дей, нәрсе, нинди құрметке дей. Мен айтам, просто 388 сум тұрам айтам. Aksiya bilan oldim deb. Aksiya bilan. Motor bo'ldi da oldik. Yari, yaxshi. Alay, eng muhimi bet vнимание, ig'tibor. Ig'tibor bo'larga tegish, ig'tibor. Olg'a tava davom etamiz. 2'ye 2. Мен бит сені шундай күттім. Күтті ары біттін. Her түн сайын бір абымнан. Сені сұрап йоқлап кеттім. Мен бит сені шундай күттім. Мен ялғыша, мен қат кием. Сен шыққанша юлларыма. Ұятларны сен дием. Молодцы. Яңа жыр барлыққа тұры кетті. Бұл жырдың тарихы кім ойлап шығарды, кімнің идеясы? Сөздер Ринат Галяскаров. Ижат еткен сөздер. Ринат бір куплет шығыр yazып жіберген еді бізге. Куплет та енді һәм қошымтасын. Шуны бізге ол вақытта бик срочно жыр керек еді. Теге жай вақыты бірәр шундай дәртлі, тиз шундай бір көңіллегіне бір жыр шығара тұрған вақыт. Жыр юк та юк, настроение юк, кайф үсмей, жыр болмағаш. Бүтән жыршыларның яңа жырлары шығып тұра, радиодан яңғырай, мәйтен бір жыр керек. Бір жыр келіп илішкәне ансын бүтән жыршыларға беріп жібердік. Мәйтем нешеп бергенбіз. Мәйтем өзі бір жырлаған болсақ, мәйтем давай срочно яз. Нияз yazып жіберді де, жол бір куплет, бір қошымта. Анарсын аның бітер рымма деген жерлері бар бітінде. Анарсын бейлене башылада тотарда рымма деген жыр yok. Нөйтемник шол нөметәлі неше табын қабатылар бітәлі, неше страшнымы. Бірінде қорқыныш әйбірде yok деп. Анарсын екінші куплеттен yazды, бір көту қаз жиып күттім. Туйға деп әзірленіп, бір көту қаз асырап күттім. Анарсын шәк жиып күттім деген yollar ansa şayarılı kupletlere de var idealanın. Mene şundan kelip çıkan şunday bir jır. Yaxşı. En muhimi biz bitinde şol jırga klip düşürdük. Ol klip mene bu bizning vaşa ijatımızda, tariximizda en kıybatlı klip buldu. Çünkü ol bizning buldu 8 minutluk aytik şunday topşuru formatında yasalgan. Şunday studiyalar arendovat ettik, masovka jıydık. Hem şunday büyük көңілігіне клип келіп шықты. Yaxşı, qıybatlı degені, qıybatlı bitinde ol türlü şanlarga bola. Nechesi? Bizim şu qıybat 280. 280 min. 280. 280 min aşk. Потому что 2 tapır düşürdük biz hanım. O vakitte tege nindi kino baraylı hazır. Vızıf mali. Vızıf stabilitet mi? Yok nide. Yok ansı bitti. İndi de barataran tapşırırız. Nige kosmos kaşıp perisvit bilen düşürdüler biteli. Bir kino. Sen ismi Vızıf. Пересил актриса bilen. İlk aytqanda tegilerinin flashkasınları yoğalgan mı indi? Flashkada bulgan informatsiya qoyadır yoqqa çıqqan. Bizning de eng mana tege Gülnaz bilen ikimizgina qoyadır düşken jerinin yoğalgan indi flashkadagi informatsiya. Şunda düşürgen bütün ssenkalar, bütün eybirler barısı da yoqqa çıqqan. Именно mana tege masovka bilen studiya arendovat etip, abiler, babaylar oturgan, bütün aktyorlar, bütün artistlar, bütün özümüz oynagan, mana şu ssenka yoğalgan. Kiriden studiya arendovat etip, kiriden şu abilerini, babaylarını şuluk kiyimlerge kiyindirtip, tağın kiriden düşürdük. Münevit. Ne все так? Жеңілгене бармай екен бұл тұрмышта, түрлі шақ бұлай шылай бітті. Ярай, рахмет. Біз олға тава давам етеміз. Мен. Ну, мен бит сені шундай күттім.
Аха. Мен яратам, сені Татарстан, алтанларың үшін яратам. Күкіреп, яшін-яшреп яуған, яңғырларың үшін яратам. Күкіреп, яшін-яшреп яуған, яңғырларың үшін яратам. Һәм инде әйдәгез әле балны бирик әле Илсурга. Дәвам итәбез. Илсур алгара китте. Мәхәббәт. Мәхәббәт. Гөлназ. Кора хәзер ни җыры искә төште. Мәхәббәт гөлләре. Ток сүзләрен дальше белмим. Юлы күзләре. Күңелне әрнетә түгелме? Әйе. Мәхәббәт, мәхәббәт инде. Айларға қойманы, ауырымыны сағынғанда, үзіліп сүйген ярыны. Талларға қашты сандуғаш, мен аны үзілейм мені. Сандуғаш керді көңілге, жырламай түзейм мені. Сандуғаш керді көңілге, жырламай түзейм мені. Ну, күрәсме, кем нинди жырларны тыңлап үстем? Тәрбияләдем үскен деп әйтелер. Гөлназ башлап җибәрде, Илсур ахырын дәвам итте. Һәм инде икегезгә дә бершәр бал бирәбез әле. Рәхмәт. Шулай итте, безнең баллар нәтиҗәсе 5-4. 5-4. Ну, менә мәхәббәт дигән искә төште бит әле. Менә каядыр ишеткәнем, мәхәббәт аңлатканда нигәдер Гөлназ башлап җибәргән, ничектер менә шуны. Әйе, без бит инде Илсур белән бер ай гына очрашып йөрдек. Әйе. Шуннан соң бер ай очрашып йөрибез дә инде. Икенче ай киттек. Егет белән кыз әзрәк романтика дигәнең бит әле. Романтика шунда гына булгандыр. Киттек Кырлай паркына. Кырлай дигән парк бар бит Казанда. Белгән булсагыз. Без бетердек инде. Бәйе, без яптык инде. Анда карусельләр бар иде. Анда аларны сүтеп бетерделәр, нишләптер. Шунда йөрибез, мороженое ашап барабызмы инде. Теге гример апа кебек кунбагыш ашап барабызмы шунда, белмим, нәрсәдер, короче. Гөлназ җитәкләшеп, бер нәрсә бул, менә бөтен һава торышы да әйбәт, кошлар сайрый, җәй, яз айлары шундый, бөтен дөнья чәчәккә күмелеп килә, яфраклар шаулаша шунда. Дөнья яшәреп килә, бер нәрсә бер нинди кайгы булырга, бер нинди ни булырга тиеш түгел бит инде. Ничто не предназначал беды дигәндәй урыс әйтмешли. Гөлназ әйтә, никах укытып алабызмысың? Мен әйтәм, юк дисәм, үпкәли инде. Әйе дисәм, мен әйтәм, әнигә ничек әйтермен? Уйлап карасаң була инде дигәнем, оказывается, уйлап карасаң була дигән сүз хатын кызның әйе дигәнен аңлата икән. Хатын-кызга күп кирәкме инде? Кайтканда әнисенә әйткән шул көнне, ана миңа шалтырата, мин әни белән сөйләштем, әни ярар дип әйтте. Ана мин әнигә шалтыратам телефоннан. Әйтәм, әни шулай, менә никах укытырга уйладык әле. Димен инде. Инде тынлык телефонның тыя. Никахын укытып туй булдымы? Әллә бер нәрсә бармады инде. Әни сразу теге бик кисәк булгач, риска булгач, бөтен кеше шулай дип уйлый бит инде. Юк. Юк, мин аңа просто гашык булдым да, әйтәм, менә шу егет белән әнигә теге кызган вакытта теге әйтәләр бер страсть. Кызган табада. Әнигә әйтәм, мин аның белән яшисем килә, кочаклашасым килә, үбешәсем килә. Беренче тапкыр иштемәдем. Телеэкраннарда гына ишетергә инде сезләрне. Син моны ешрак кабатлаштың. Юк, шуңа теге кайтымда инде әниемә сөйләдем дә, әни әйтә. Шуңа күрә мин әнине машинага утырттым да, һәм без Казаннан киттек Актанышка Илсурның кулын сорарга. Булды бу. Менә бит. Бу вакытта әнинең бит авылда яши бит инде, Актанышта. 2 сыердан бозау, икәү как минимум бит инде. Яз көне бит әле, май айы, теге бакча самый утыртырга, нитергә кирәк, үрдәкләр, казлар, тавыклар, сарыклар. Юк, минем әни гомумән бик теге төпле кеше. Казан кызыл, Казан баласы, кайтсын, авыл җирен күрсен, ничек яшибез без. Может, аңа ошамас монда авыл тормышы, авыл җире бу ни тире сарасы дигәндә инде нитеп гаепләп әйтүем түгел инде авыл җирен. Кайтсын, күрсен, ничек яшәгәнне, безнең нинди әйбердә состояниедә ничегрәк яшәгәнне. Бәлки кире уйлар дигән өмете булгандыр инде. Сез ничә ел инде бергә? 9 ел булды. 9 ел. Ул вакытта Илсурга әле 23 яшьтә тумаган иде. Да.
Ничектер теге яшьле 22 яшьтә менә хәзер өйләнгән егетләр бар микән 22 яшендәйме? Шуңа, ә миңа 25 яшь тулган и уже миңа надо было пора. Аңламыйча да калдым. Алга таба киттек. Сүз. Келесі сұрау. Нигә? Нигә? Минем әйпәт теге нидән инде? Нигә? Бар. Гөлназ уйлый. Илсур хәҗәт. Нигә икән? Шигел уразымы? Нигә болай булды икән? Насıl? Нигә? Нигә? Давай, Кердем күңел капкасына. Китер булгар, чыгар булгач кире әйләнеп. Китсен диям газаплар. Әйтәм бит минем шул шыр. Эх, талла, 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 ике беләгем, нигә талла, нигә яна икән минем йөрәгем. Эх, талла, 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 ике беләгем, нигә талла, нигә яна икән минем беләгем. Менә шундый җырлар искә алырга кирәк. Һәм инде балны инде Хобаттан икегезгә дә бирәбез. Дәвам итәбез безнең экранга сүз син. Aha, Gülnaz, tağın. Син генә, син генә, син генә, син генә миңа агудару. Булма син, булма син, башка берәүнең яры. Син минеке генә, юк, ышанмыйм димә, сөюдән йөрәгем бер туктый бер тибә. Син минеке генә, юк, ышанмыйм димә, сөюдән йөрәгем бер туктый бер тибә. Молодцы, һәм инде безнең бер балны бирәбез. Гөлназга, Гөлназ белән хәзер инде безнең 6-га 6. 6-га 6. Молодцы. Киттек, алга таба киттек. Сүзләр бармы? Яз. Яз. Gülnaz idi. Yaz җитә, тәрәзәне ачтылар. Тып итә, эре тамчылар. Яз җитә, тәрәзәне ачтылар. Тып итә, эре тамчылар. Булды бу. Яз һәм инде безнең балны бирәбез Гөлназга һәм 7-гә 6 белән безнең Гөлназ газга баса үтеп китте. Газда йөрибез бит без хәзер. Газда йөрибез. Газ, ешылга бензин бәясе. Бензин кыйбат хәзер. Әле безнең хәзер алга таба икенче. Молодец. Икенче тур башлана. Безнең инде икенче тур клиплар белән бәйле булачак. Менә сезнең клиплар, алдагы клиплар көтәргәме сездән? Төшерәсезме? Төшерәбез ничек алар безнең бар? Юк, бар икән беләм, менә алга таба. Хәзер планда бармы? Җыр, клип төшерү өчен җыр кирәк бит әле. Хәзер Алла бирсә тиздән безнең заказ бирелгән инде җырга. Ягъни менә башка дуэтлар белән бәлки без нәрсә белән аерылып торабыз. Менә теге сорыйлар, кайчан сез җырлар, яңа җырларыбыз нәрсә? Без җырның әйтик количествосын артыннан бер кайчан да кумадык. Саны. Безгә әйтик көн сайын җибәреп торалар, вот әйтик штампованныйдыр җырлар, бәлки арасында ниндидер кызыклылар бардыр, ләкин или темалары туры килми, или көйләре туры килми, или ул әкрен, или ул киресенчә нык тиз. Шуңа күрә біз үзебез шитил клиплары карап, шитил мотивларын тыңлап, үзебез бирәбез заказ авторларга. Конкретный тема, тематика. Без нәрсә турында җырлый алабыз? Гомумән мәхәббәт, башка проблемалар булмагач. Менә кирәк булганда гына яздырабыз. Кирәк булганда. Ну, җибәргәндә инде матур җыр булса, әлбәттә алабыз инде. Бар бит әле шундый композиторлар кемнәр бәлки ул җырны бирми. Без киресенчә аны көтәбез. Үзебезнең җырыбызны, мәсәлән, сайлап меңнәр арасыннан без аны ел ярым көттек. Сорай, бирегез инде безгә дип. Әдәгез менә шундый нотада без инде икенче турга күчәбез. Экранда, клиптан, фото рәвешендә бер өзек тәкъдим ителә. Анда яшеренгән аерым бер детальның нәрсә икәнен белергә кирәк. Нәрсә яшеренгән анда? Уенчылар инде берничә варианттан дөресен сөйләргә тиешле булалар. Әгәр дә инде белмәсәгез, беренче сүрәтне карыйбыз. Нинди клип икән ул безнең? Аха. Нинди клип бу? Кемнең клипы? Так, бу Алсу Абулханова. Әйе. Бәлки аның кулында кул чатыр түгел, юк. Шляпә, күзлек. Ага. Юк, миңа моның нишләптер?
Onun kolunda bizene turgan нәрселер кистишке бар бит әле. Aha. Шул кебек, белмим. Мондай кичкенә нәрсә булырга мөмкин соң. Кичкенә иш бу. Кішкене генә. Әйдәгез, мен сезгә Belki вариант... aşkış. Ашқыш түгел. Дио, алка мени. Клипның исемен білесізме? Şul alqalar Инде turganda. жырға төшірілді. Мәхәббәтнең соңгы төне түгелме бу? Шул нәq дөрес, әйе. Мәхәббәтнең соңгы... Алкамы, yüzükме, шундай бер булырга тиеш. Бизәне ой бере. Әйдәгез, мен Бұл сезгә... дейден де вариантлар бар, қариқ әлі. Вариантлар әйтем. Бірінші вариант ол біздің yüzük. İkinci variant şahmat figurası. Üçüncü variant ақ түстәге bilyard şarı. Şahmat figurası. Şahmat figurası. Hem bu elbette dürüst. Dürüst Gülnazға bir bal. Elbette anda bizning şahmat figurası idi. Fers. Bu indi bizning көптәнге kliplardan. Birisi, hazır indi kilesi klipni indi siz anı bilirge tiyirsiz. Bu әлі көптән түсірілген klip. Bu bizning anlansızdır indi jırgam. Мен сүйден исерек сүйден. Әйе, мен аның исеме Исерек Мен мұны бір Мәхәббәт. тапқыр қарадым бұл клипні. Әйе. Бұл моментін қатерлеймін де, но нәрсесің аның қолында. Belki kim minder tübetey tügül mü? Tübetey bilen yalıq yaysa minder. Kilin düşüre тұрған. Ол бит инде kilin küte. Әйе. Аға, тағын. Бак, дұрыс жауап yok әлі. Дұрыс жауап yok. Plov? Плов, что ли? Плов түгіл, ошы тұрған әйбір түгіл. Әйтіп қоям. Birine şek? Yok. Yok. Bu indi сәхнәдә biz olay birini көрергә мөмкинбез. Вариантларына әйтәм. Сібіркем, milli bizəklər düşkən sülgü, muzikal instrument. Knopkaya basıb, Müzikal instrument. Домбыра мыны? Qaysısı? Домбыра muzikal instrument deyildi. Lakin ең дұрыс жауап, әлбәттә ол muzikal instrument. Һәм бір бал біздің сұрға. Bu bizning нәрсә, bu bizning? Bu домбыраға, акулеле қарашан, домбыраға да шаған. Домбыра мы инде? Әйе, екі яқлап. İkisi de var indi мұнда. Өзбәкләр неке ішінде бай? Яқшы, яқшы. Һәм инде біздің бір бал биреләй сұрға біздің нәтижеде бірге бір кеттік алға таба. Менә келесі клипні білесіздір сіз. Таныштыр bu. Таныш. Tanış. Niye? Aşı тұрған әйбірлер. Bizden de aşağı bitiraydık. Bu sizin kvartira içinde. Әйе. Yok, bu bizning kvartira. Biz bu kvartirani şu yandırmadık. Әйе, bu bizden Siz kelgen kvartirada Klip düşürgende. Yok, anda şirekler тұрға тиеш. Yağışmasam. Tipi kraskalı. Rulona boyu tügül miken? Neydi tüsütte mi canım? Зәңгәр түсейм ул? Зәңгәр boyu yapıştırdık. Yok, зәңгәр түсейм ул. Мен нәк менә шулай бергә мәйтәм, һәм безнең бер клипны куячаклар инде булар. Әлбәттә, сез кунакка килгән ничек куймыйбыз инде. Әйе, шуннан да менә абойның исемен дөрес әйтсәгез? Флиз Ильиновой. İsmin? Aboy ismi? Zəngər. Зәңгәр или кызылмы? Zəngər tüstü aboy yapıştırdık. Nu satıp aldık işini biz anlayalım. Fiyolет. Megastroydan. Әйе, кім айтты аны біздің? Zəngər de kim Фиолетовый, aytdın? Фиолетовый. Әйе, Фиолетовый деген татаршасын чик була? Шәмәхә. Шәмәхә, дөрес. Һәм инде бер бал безнең сорга. Zəngər bit bu? Yok, әнә зәңгәр тегендә ишек. Ол экраннан шулай күренәдер. Biz монда типа ремонт ясаганда розетка яна иш безнең монда. Һәм бездә да шул дымовой шашка алган идек. Эффект чыгарга кирәк ишин, типа шәтердә яна имештер. И хәзер шул дымовой шашканы ачып җибәрдек дә. O bit kızıl tüste. O bit әле videoga төшергәндә әллә ничә ракурс төшерергә кирәк бит инде. Хатулды бу квартирага бөтенләй. Күзне ачып булмый, тәрәзәләрне ачтык. Караңгы төште инде. Әле монда әле яктырак, шул иңгер-меңгер вакыт. Аннан соң тулды. И шу буның буларны штукатур иткән аппак стеналарны шешерә бетте, каралы бетте. О теге кызыл булды стеналар вообще. Тәрәзәләрне ачтык та түтін шыға инде, қып-қызыл түтін шыға. Мәйтіп, тыштан қарасан, как будто ол квартирада пожар. Алға таба, кеттік. Кім бірінші болды? Әйтегіз, кім бірінші болды? Кім бірінші басты? Әйде бірге айтабыз. 1, 2, 3. Ит! Стейк. Стейк, әйе, шынан да дұрыс. Біздің
ит анда стейк иде, һәм инде баларны икегезгә дә бирәбез. Тегендә шешәдә нәрсә? Компот. Вино. Компот. Bu da О, моның вообще тарихы, короче, бик нык не бит тоже. Менә монысы бик тоже кыйбатлы клип булды. Стейгы кыйбат булды. Стейгы кыйбат булды. Без моны менә мондай кухня Гоман аның төшерү әйбере, идеясы. Бу бер камерага бер ни белән бер кадр белән төшерелгән клип ситком бу. Ситком. Ситком. Анда менә рельслар куеп, камера бер җирдән икенче җиргә. Аны дәвам итеп буламы инде бу фото кадр гынамы сезнең? Менә минем локациядан Гөлназның локациясына камера менә шайтә рельс белән күчеп йөри. Һәм безгә шундый локация төзергә кирәк иде. Без бардык студияларга, төрле фото студияларга гадәт төзегән булсак, менә мондый кухнялар һәм ниндидер локациялар ясау гомумән бик кыйбатка чыккан бар иде. Монда әйтик, без моны беләсезме, мебельный кибеткә барып, шул мегастрой мебельгә барып, шул примерно шул локацияларны табып. Но монда безнең холодильник, безнең микроволновый печ. Biz bunu barısında şuşunda alıp kildik. Һәм без моны төшердек төнлә. Кибет сәгать 8:10-да ябыла. Ondan соң безне монда керттеләр. Без монда бөтен әйберләрне пешереп бетереп, үзебез монда төнгә 3-кә чаклы башта шушы локацияны барыбер җыерга туры килде инде кухнялар аларны әлбәттә. Безнең стена аеры, бер пенопласт стена безне аера. И теге дубльләрне бит инде кат-кат төшерәсең һәм шул ук әйберне туктатырга бер кадр белән төшергәч туктарга ярамый. Туктап, давай шул җиреннән генә төшерә башлыйк әле дип булмый. Клипның менә башыннан алып ахырына чаклы бер кадр белән менә шулай төшерелә. Кайсыгыз ашарга пешерер? Кайсыгыз ашарга пешерергә ярата? Әйдәшендә конкурс бар бит кем? Үзем мин пешерәм ашарга. Гөлназны көтмим дә мин кайчагында кухняга. Кит йөрмәм монда. Нәрсә пешерәсең иң яраткан? Менә Гөлназдан сорая, иң яраткан ул пешергән. Ул беләсезме, Илсурга ул ошый, ул ошаган әйбер белән бит ул бит кухняны көтте. Без бит инде әнидә дә турып тордык ремонт вакытында. Менә кухняны барладык, яңа кухня булгач, ул инде рәхәтләнеп шөгыльләнә ул анда. Камыр ризыгы да эшли, әйтик, менә хинкали ясадык без. Аның камырын да үзе басты үзенчә, рецептларны карап. Әйдә менә бу әйберне пешереп карыйк әле дип, менә бу әйберне пешерәм әле мин бүген шаурмаларын сөйләп тә торасыз инде. Әйтик, аннары нәрсәле, теге такслар әйме, ул гача аерым. Кысты бургер дип атала, теге читтә торсын башкалары. Анарысын голубцы, менә ит белән ниндидер ризыкларны инде безнең өчен Илсур җаваплы. Мин, юк, мин дә пешерәм әлбәттә. Мин балаларга каша пешерергә мөмкинмен. Бутка, яисә аш, менә тиз генә, вот ашсыз барыбер булмый. Теге берәр нинди шундый замудренный, берәр нинди бер каян караган рецепт булса, аларын үзем пешерәм. Üçüncü turda bizi нәрсәләр көтә. Экранда чыгачак безнең эмоджилар. Шул эмоджиларда җыр яшеренгән. Ниндидер җыр яшеренгән. Уенчы төймәгә басып дөрес җавап бирергә тиеш. Җавап булмый икән, бал алу мөмкинлеге көндәшенә күчәм. Шулай итеп, әйдәгез беренче җырны күз салыйк әле. Нинди җыр яшеренгән икән ул эмоджиларда? Сәгать. Ага. Ком сәгате, ага гомерләребез. Дөрес. Ага гомер мизгелләре, кадерләрен белмибез. Әйе, дөрес, әйе, әлбәттә бу Дилә Нигъмәтулланың ком сәгате иде һәм бер бал безнең Илсурга бирелә. Молодец. Алга таба киттек. Алга табам. Опа, бу бик малай. Бармындай бит. Малай на белом барсе, малай на белом барсе. Барыс түгел бит бу, тигр. Ярар инде. Малай на белом барсе, дөрес, әйе. Лейна башкаруында һәм инде бер бал безнең Илназга бирелә. Бергә бер, алга таба дәвам итәбез. Алга табам. Диңгез, бер агач. Су бар инде монда. Нидер агач бар, ул менә су буенда үсә торган нинди агач үсә безнең су буенда? Су буенда. Ага, Илсур. Су буенда талым ялгыз, айырды безне язмыш, бәхет эзләп еракларга, дуслар киткән. Дөрес, кем җырлый безнең? Наил Табанаковның әйе һәм Зәйнәп апа ялгыз. Һәм инде бер бал безнең Илсурга бирелә. Молодец, алга таба киттек. Киткәч.
Kile yava, iyeleşken bir bulut, uçar kanatların bulsa, durmaz ilim bir minut. Болды bu, malatсы. Hem indi bunda da bizden İlsur Tağın var mı? Tağın. Tağın var. Kızdırabız hazır. Aha. Bas. Knopka basabız. Bas, knopkaga bas. Birine bas. Bir bulmazsa iki bas. Bassa bizning tatar birine tugul iki bas. Kim başkara bizden elbette. Güzel Uraz. Güzel Uraz ve dürüst. Hem indi bir balını bizden Gülnaz alıp gittim. Olga taba. Kora yurt... Nersedir mında? Avul şəhər indi bunda. Selam avul. Yok, bunun içine bir grozlu smiley bir tane. İlsur uyluy. Bu birincisi mında nedir? Min deyip aytadır indi bu. Yıraqdan oq. Min avul balası, min avul balası. Yok şol. Mında avul teması yok. Avul bu isimdeyim bu jırının sözlerinde. Avul teması. Min nişaptır bile min avul hem şəhər arası. Qarayım mı bu smiley qarayım ol? Kuzete mi nerseşli? Eye bu izlerge mümkün. Qoyandır izliy olanı. Min izliyim daladan, sin izledin qaladan. Haydasin, bəğrimsin, tabalamadım min. Aha, Gülnaz, dürüst. No bu smiley vaşı qıtışqı jümü. Mineti o aşı şıqqanda min şunu smiley Yox, indi o jübərəm. biti qar izliy, lupa bilen biti. Lupa bolsa ya. Hem indi bir bal bizden Gülnaz'a berele. Olga taba gittik. Kızdırabız. Qoya knopkası. Aha. Quyoshqa urilib qizara Şiyeler. Siz ikev, biz ikev. Bakilgen diyeler. Dürüst. Samarada nikah işlerine bardık da Şiyeler degan jırını jırlağız әлі deyip 1000 ақша berdi de bir abay. Her internetten minusun bunun aranjovkasını tapıp, sketch itip, hazırlanıp, repetirip bitken. Tek abayın qaytıp gitken. Jırlamadım. Selam etigen eğer de qarasa. 1000 tenge kisede kaldı zaten. Akşasın birdi. Akşası, iyi mene şu şiyeler degen jırını jırlasa. Şiyeler jırın jırlağız deyip. Beyram başında başlanmadı deli. Fotoğa düşüp bilemeydim. Abi biz o jırını jırlamayız. Yok repertuarda o jır. Yok jırlağız demeysiz ki. İyi akşam bireyinde. Paçka çıkardı da o mütüm. Конечно. Yarı. Yaxşı. Dürüst. Olga taba devam etəbiz. Olga tabam. Qara şiş. Zəngerkuz. Qara qaş zəngerkuz. Eytmə bəğrim ağırsız. Qara qaş zəngerkuz. Eytmə bəğrim ağırsız. Dürüst. Hem bir bal bizden Gülnaz'a verelim. Malades. Bizden ballar bilen ne halde miken? Olga taba gittik. Bu nerse bizden? Men. Hop. Knopka basabız. Yok. Bu sizge bir tanış bulurga mümkün. Tiyiş. Sizler bilirge tiyişsiz. Men şakrım, men... Nu mınamda soylıydı. Soylap menler arası. Tattım seni sigen yarın. Tigiz bulsun barır yollar. Sen bitmila yazgan parın. Deşken sayın süyem diye. Deşesiler kiyle tağım. Senin gözlerin emingir. Mengi qarab duymam axı. Dürüst motorjör. Hem indi bir bal bizden İlsur'a verelim. Hem songusu. Qarıqalı. Songu. 5 minut. Korkup gitti. 5 minutta əli ütməgən. Üzülüblər kilə görəsin. Mizgili gerek gitme yanımdan. Yaratan bitini belesin. Yaxşı, dürüst. Malatsı. Şunun bilen de bizden 3-cü turda axırına yaxınlaşdıq. Hem indi bizden ümumi ballarga kelgəndə nişik deyip uylaysız. Ümumi ballar kim
Көбірек. Birinci raundda Gülnaz jingen, ikincisinde min jingdi, mısında taşı min jingen bulurga tiyişim buğay. Әлі семьялы болған қайды біздің 15-ке 15 тигіз. Тигіз. Башта қайткәді дегізінен тигіз болырға тиеш деп, шулай малатсы, мен шулай кел шулай бірден болып, тигізлікте яшарға ясын деген тілекте. Қазір енді сіз экранға қарап, енді біздің тамашашыларға нәрсе айтасыңыз келе, шуларына да жеткірсәгіз идім. Білесіз ме, бұл тұрмышта шыннан да бір кіші бір нәрсеге де ереше алмай. Biz ana her vakitte ayta biz bir kişi zor yurtlar da tüzüyor almay, bir kişi nedir kıybatlı maşinalar da satıp ağır, bir kişi bala da yasıyor almay, hatta bir kişi bala da tabi almay. Buna şulay birge motor itirip üstün yarğızını tabıp, birge kulağı tutuşup barğanda şuluk iri indi ol, şuluk hatın indi ol aymi. Şuna göre İzlep kine tabası var. İzlep kine tabası var. İlenişmegen yigitler, geveşmeyen kızlar. Şuna göre üstün yaralarınızı tabırga nasip olsun. Endi kimler üstünlerin yarılarını tapkanlar birge motor itirip, rahat itirip, tigiz, mol turmuşlarda yaşarga nasip olsun. Yarat deyip yarattırıp bulmay, unut deyip unuttırıp bulmay, yangan yüreklerini yüzü açıp salkın jilde soğuttırıp bulmay, ışkan kuşunu tutup durup bulmay, hisni uşqa jıyıp durup bulmay, mehabetini kaşırıp kalıp bulmay, bir şıbıktan uşak yağıp bulmay. Şuna göre birge buluruz. Hem indi bugün bizde qonaqda Gülnaz hem İlsur Şərifjanovlar idi. Rəhmət sizge big zor. Kelesi şıraşlara kadar sağ olunuz. Paka paka. Paka paka.